Bir neçe yıl элек Türkiye'de Яңа ел товарларын табып булмый иде. Күчеп килүчеләр арткангамы яисә төрекләрнең үзләренә дә кызык була башладымы? Хәзер һәр ике кибетнең берсендә Яңа ел әйберләре табарга була. Беренчеләрдән булып English Home кибетендә Яңа ел атмосферасын очраттым һәм сезгә күрсәтергә төшереп тә алдым. Креатив, матур, кызыклы товарлар бар. Карагыз, сайлагыз һәм комментарийларга иң ошаганын язырга онытмагыз. Әгәр күзәтү ошаса, сездән реакциялар һәм комментарийлар көтәм. Минем аккаунтларым бөтен социаль челтәрләрдә дә бар, язылып куярга онытмагыз.